Әнкарада 13 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 1 июнь якшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр W-нокта trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla кушымтасыннан WOTS радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Нигерияның Нигер штатындагы үлемчел су басу фаҗигасында гомере өзелүчеләр нисбәтеннән илнең кайгысын уртаклашты. Тышкы эшләр министрлыгының шимбә көнне ясаган белдерүендә Нигерияның Нигер штатының Моква җирлегендәге җимергеч су басу фаҗигасы нәтиҗәсендә булган югалтулар һәм җимерелүләр бездә тирән борчылу тудырды дип әйтелде. Белдерүдә шулай ук гомерен югалтучыларның гаиләләренең Нигерия халкының кайгысын уртаклашабыз диелде. Нигерияның төньяк үзәк өлешендә урнашкан Нигер штатының Моква җирлегендә көчле явым-төшемнәр су басуга китерде һәм анда үлүчеләр саны 150дән артты. Нигер штатының гадәттән тыш хәлләр белән идарә итү агентлыгы сөючесе Ибрахим Хусейни һәлак булучылар санын 151 дип белдерде. Барлыгы 3018 кеше яшәгән җирләреннән китте. 503 хуҗалык һәм 265 йорт бу фәлакәттән зыян күрде. 3 торак пункт тулысынча су астында калды диде ул. Көчле явым-төшемнәр нәтиҗәсендә йортлар һәм аскырма гына түгел, кайбер юллар һәм 2 күпердә җимерелде. Хамас АКШ илбашы Дональд Трамп тарафыннан Газзада арадашчылык башкару өчен билгеләнгән Стив Виткофны утны туктату планын кире какмауын әйтте. Хамасның югары дәрәҗәле вәкаләтлесе Басим Наим Reuters агентлыгына ясаган белдерүендә төп проблеманың Израильнең тәкъдимгә биргән җавабында икәнлеген ассызыклады. Наим сүзләренчә, Израильнең җавабы Хамас моннан элек кабул иткән шартларга туры килми. Шулай ук Наим АКШ вәкилен тирән гаделсезлек күрсәтә дип бәяләп, Виткофны Израиль яклы булуда гаепләде. Израиль гарәп илләре вәкилләреннән торган министрлар делегациясының Рамаллахка бару планына киртә куйды. Газа һәм гомумән Фәләстин мәсьәләсе өстендә эшләячәк вәкиллек бу карарны басып алучы көч буларак Израильнең хокукый җаваплылыгын ачык рәвештә бозу дип бәяләде. Вәкиллектән ясалган кискен белдерүдә Израиль хөкүмәтенең халыкара хокукка карата тәкәббер һәм битараф тотышының бигрәк тә Фәләстин халкын изоляциялау һәм басым астында тоту сәясәтендә һаман да дәвам итүе ассызыкланды. Русиянең Украина чигендәге Брянск өлкәсендә күпернең тимер юл өстенә җимерелүе нәтиҗәсендә ким дигәндә 7 кеше якты дөньядан киткән. Губернатор Александр Богомаз Мәскәү тимер юлларының бу вакыйганы транспорт хәрәкәтләренә канунсыз катышу дип бәяләвен белдерде. Брянск өлкәсе губернаторы Богомаз шимбә көнне Телеграмда ясаган белдерүендә күпернең тимер юл рельслары өстенә җимерелү нәтиҗәсендә 7 кеше һәлак булды. Икесе бала булган 30 яралы Брянск өлкәсендәге медицина оешмаларына җибәрелде дип җиткерде. Мәскәү тимер юллары Климова белән Мәскәү арасындагы күпер җимерелү аркасында поездның рельстан чыгуын һәм моның транспорт хәрәкәтләренә канунсыз катышу нәтиҗәсендә булуын белдерде. Богомаз ашыгыч ярдәм төркемнәре хөкүмәт вәкаләтләренең вакыйга урынында эшләвен белдереп, зыян күргән кешеләргә ярдәм күрсәтү өчен кирәкле барлык чаралар күрелә дип җиткерде. Русия Федерациясе тикшерү комитетының Көнбатыш төбәк ара транспорт тикшерү бүлеге мәгълүматына караганда, тикшерүчеләр хәзерге вакытта вакыйга урынында тикшерү алып бара. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи туктап калган атом төш сөйләшүләре белән бәйле яңа АКШ тәкъдименең кайбер өлешләренең Оман арадашчылыгы белән Тәһранга җиткерелүен белдерде. Аракчи X платформасында ясаган язмасында Оман тышкы эшләр министры Бәдел Әл-Бусәйдинең кыска вакытлы визит ясап бу хәбәрне җиткерүен әйтте. Иран министры шулай ук Тәһранның милләтнең мәнфәгатьләрен саклаучы, халкының хокукларын яклаучы һәм принципларга нигезләнгән җавап әзерләвен белдерде.
Hindistan Агымым штаб башлыгы армия генералы Анил Чохан май айында Пакистан белән булган киеренкелек вакытында Hindистанның бер хәрби очкычын югалтуын беренче тапкыр рәсми рәвештә таныды. Чохан ничә очкыч төшерелүен әйтмәде, әмма атом төш бәрелеше якынлаша дигән дәгъваларны кире какты. Бу белдерү 7 майда бәрелешләрдә барлыкка килгән югалтулар турында яңа дәхли тарафыннан әлегә кадәр иң ачык рәсми тану иде. УЕФА Чемпионнар Лигасы кубогын тәүге тапкыр яулаган Paris Saint-Germain Интер Милан командасын 5-0 исәбе белән җиңде. Paris Saint-Germain моңарчы 2 тапкыр финалга чыккан иде, ә Интер Милан 3 мәртәбә УЕФА кубогын яулады. Соңгысы 2010 елда иде. 2020 елда Бавария Мюнхен белән уйналган финалда җиңелгән Paris Saint-Germain быел төркем сайлап алу матчларыннан авырлык белән үтүенә карамастан ниһаять күптән көткән җиңүгә иреште. Җиңүдән соң Франция илбашы Эммануэль Макрон Paris Saint-Germain клубын котлап, Париж бүген кич Европаның башкаласы булды дип белдерде. X социаль медиа платформасында Paris Saint-Germain өчен җиңү көне, әфәрин, без горурланабыз дип язды. Илбашы идарәсе офисы җиңүне бәйрәм итү өчен якшәмбе көнне команданы кабул итәчәген белдерде. Франция эчке эшләр министры Бруно Ретаю Paris Saint-Germainның Чемпионнар Лигасы финалында Интер Миланны 5-0 исәбе белән җиңгәннән соң оештырылган котлау чараларында гауга, тәртипсезлек чыгарган кайбер тарафдарларны варварлар дип атаганы өчен кискен тәнкыйтькә тотылды. Ил күләмендә зур күләмле котлау чаралары үткәрелгән төндә Le Figaro мәгълүматларына караганда 2 машина яндырылган, 1 кибет таланган һәм 131 кеше кулга алынган. Министрның белдерүләре аеруча социаль челтәрләрдә киң яңгыраш тапты. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Бөтен дөнья аны белә. Америка Кушма Штатларына бер кайчанда бармаган кешеләр дә аны шундук таный. Нью-Йорк порты өстеннән күтәрелүче хатын-кызны, бер кулында югарыга сузылган чырак, икенче кулында исә китап. Озын киемле һәм башында чәнечкеле таҗ бар. Аның иконик яшел төсе бакырның вакыт белән һава торышы тәэсирендә оксидлашуы нәтиҗәсе. Кайберәүләр аны сөрелүчеләрнең анасы яисә Азатлык ханым дип атый. Ул Американың бәйсезлек һәм демократиясенең иң танылган символы. Ул Азатлык һәйкәле. Америкалылар өчен Азатлык һәйкәле милли үзенчәлекләрен чагылдыручы. Кулындагы китапның тышына 1776 елның 4 июле дип язылган. Американың бәйсезлеген игълан иткән көн. Һәйкәл Американың нигезендә ятучы идеалларны хәтерләтә. Ирек, тигезлек һәм тагын да яхшырак тормыш мөмкинлеге. Бу мәшһүр сынның чынлыкта Франциянең бүләге булуын белә идегезме? Һәм хәзер Франциядәге кайберәүләр бу бүләкнең Парижга кире бирелүен таләп итә. Азатлык һәйкәле чыннан да Нью-Йорктан Парижга китерелә аламы? Бүгенге бүлемдә француз депутатының бу гадәттән тыш таләбе һәм моның ике ил өчен дә нинди мәгънәгә ия булуы турында сүз барачак. Мин Эльмира Тайран, сез ТРТ Глобаль подкастларын тыңлыйсыз. Без сезгә ТРТ Глобаль мәкаләләрен аудио форматта тәкъдим итәбез. Бу бүлемдә тәүге тапкыр 2025 елның 19 мартында чыккан Франциядәге кайберәүләр нигә азатлык һәйкәлен кире сорый дип аталучы мәкаләне әзерләдек. Азатлык һәйкәле кораблар белән Америкага килүче мухаҗирләр өчен каршы алу сыны буларак ясала. Бәйсезлек һәм өмет символы. Бу Америка язучысы Эмма Лазарусның һәйкәл өстенә язылган мәшһүр сүзләрендә ачык күренә. Арыганлыгыгыз, ярлылыгыгызны миңа бирегез. Иркен сулыш алу өчен җан атучы халык массаларыгызны, ташучы ярларыгызның аяныч хәрабәләрен миңа җибәрегез. Йортсызларны, бураннарда очканнарны җибәрегез. Алтын капканың янында лампамны күтәрәм. Бу сүзләр Американың үзен ничек күрүенең бер өлеше булды, өмет дәүләте. Тик бүген АКШның миграция сәясәте үзгәргән саен күп кеше әлеге шигырьнең чын барлыкка туры килмәвен алга сөрә. Франциядә бигрәк тә Дональд Трамп хакимияткә килгәч Американың тышкы сәясәтенә карата өметсезлек арта. Трамп идарәсендәге АКШ бик күп Аурупалы лидер фикеренчә көнбатыш демократик кыйммәтләрен зәгыйфләтүче сәясәтләр алып бара.
Авропа парламенты әгъзасы Франция депутаты Рафаэль Глюксман 19 гасырда АКШка Франциянең бүләге булган азатлык һәйкәлен Франциягә кире тапшыру кирәклеген сөйләп бәхәс уятты. Nous allons dire aux Américains qui ont choisi de basculer Тираннар белән хезмәттәшлек итүне сайлаган америкалыларга, демократик фәнни ирек күрсәткән өчен тикшеренүчеләрне куган америкалыларга шуны әйтәбез: башта безгә азатлык һәйкәлен кире бирегез. Глюксманның партиясе интернет сәхифәсендә Трампның көчен авторитар рәвештә куллануда һәм Украинаны Русиягә тәслим итәргә әзерләнүдә гаепләүләр уртаклаша. Шул сәбәпле Глюксман азатлык һәйкәленең хәзер Американың бәйсезлек фикеренә туры килмәвен алга сөрә. Аның сүзләре АКШта җитди кабул ителде. Ак йорт вәкиле Кэролайн Левит тиз арада җавап кайтарды. My advice to that Бу билгесез түбән дәрәҗәле француз сәясәтчегә шундый киңәш бирер идем. Аларга бүген французларның немецчә сөйләшмәвенең бердән-бер сәбәбенең Америка Кушма Штатлары булуын хәтерләтегез. Шуңа күрә бөек дәүләтләргә рәхмәтле булсыннар. Ливет Глюксманның таләбен кире какты һәм Американың 2нче Бөтендөнья сугышында Франциянең бәйсезлегенә ярдәм итүен хәтерләтте. БМОның мәдәният департаменты ЮНЕСКО һәйкәлне Бөтендөнья мирасы хәзинәсе исемлегенә кертә һәм бу сынның АКШ хөкүмәтенеке булуын белдерә. Тигәйдәгез башлангычка кире кайтыйк. Бу һәйкәлне 1860 елларда Франция тарихчысы һәм коллыкка каршы активист Эдуард де Лаболе уйлап таба. Ул Америка Кушма Штатларына соклана һәм ирек өчен көрәшүче ике дәүләт арасындагы бәйләнешкә хөрмәт билгесе куярга тели. Лаболе француз сынчы Фредерик Аугуст Бартольди белән бергә һәйкәлне төзү өчен эшчәнлек башлый. Тик бу җиңел булмый. Франция белән Русия сугышы һәм финанс кыенлыклар шикелле бик күп киртә белән очрашалар. Шулай Франция ватандашларының хәйрияләре белән проект төгәлләнә. 1885 елда һәйкәл ясалып бетә һәм өлешләр рәвешендә Атлантик аръягына җибәрелергә әзер була. 1886 елда аны АКШ илбашы Гровер Кливленд дөньяга таныта. Тик соңгы елларда азатлык һәйкәле Американың миграция бәхәсләренең бер өлешенә үрелде. 2019 елда АКШ ватандашлык һәм миграция хезмәтләре җитәкчесе Кен Кучинелли һәйкәл өстендәге шигырьнең бары Авропалы мөхаҗирләр белән бәйле булуын әйтте. Well, of course, that poem was referring back to people coming from Бу шигырь статусы яисә байлыгы булмаучылар өчен тормышны кыенлаштыручы сыйнфый системага ия Авропадан килүче кешеләргә кагылышлы иде диде. Моннан тыш шигырьнең үз-үзен тәэмин итә алмаучы кешеләрнең АКШка кертелмәячәге турында федераль канун кабул ителгән чорда язылуын белдерде. Демократларның Кучинелли сүзләренә ачуы чыкты. Һәйкәл символлаштырган бәйсезлек һәм форсатлардан кемнең файдалана алуы сәяси бәхәс темасына әверелде. Бу хәзерге заманда бәйсезлекнең нинди мәгънәгә туры килүе белән бәйле сүз көрәштерүләрне башлады һәм 2025 елда да бу кабат көн үзәгендә. Глюксманның һәйкәлне Франциягә кире кайтару тәкъдиме символик хәрәкәт. Һәйкәл әле һаман АКШныкы булса да, Глюксман ул вәкиллек итүче кыйммәтләрнең һәркемнеке булуын сөйли. Һәйкәлне кире кайтару таләбе чынлыкта тәкъдимнән күбрәк АКШның тышкы сәясәтенә тәнкыйть. Бу Глюксманның югалуын уйлаучы идеалларны кабат яңарту өчен АКШка кисәтү сыйфатында. Хәзерге илбашы Эммануэль Макрон лидерлыгындагы Франция АКШ белән эшләүне дәвам итә. Шул ук вакытта Ак йортның кайбер карарларына каршы чыгарга да тырыша. Азатлык һәйкәлен Франциягә кире тапшыру бик мөмкин шикелле күренмәсә дә, геосәяси тәрәккыятләр дәвам иткәндә нәрсәне вәкиллек итүе бәхәсләре туктамый. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр хәбәрдар калыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тезмәбезнең бу бүлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Будапештта Төрки дөньяның яңа гасыры исемле язмасын тәкъдим итәбез.
2025 елның 21 май көнендә Венгрия башкаласы Будапештта тарихи очрашу узды. Төрки дәүләтләр оешмасына әгъза илләрнең лидерлары көнчыгыш белән көнбатыш очрашкан ноктада дигән тема астында үткәрелгән рәсми булмаган саммитта җыелды. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган да катнашкан бу саммитта кайбер яңалыклар да булды. Беренче тапкыр Авропа кыйтгасында һәм Төрки дәүләтләр оешмасының күзәтүче статусындагы илдә саммит үткәрелде. Оешма гомумсәр катибы Өмер Алиев ассызыклаганча, Будапешт саммиты Төрки дәүләтләр оешмасының глобаль дәрәҗәдә арта баручы әһәмиятен һәм Венгрия белән Төрки дөнья арасындагы стратегик партнерлыкны чагылдырган борылыш ноктасы булды. Саммит башында ук Будапешт белдергесе дип аталган киң кырлы документ кабул ителде. Өмер Алиев сүзләре белән әйткәндә, лидерлар региональ һәм глобаль вакыйгаларга карата уртак карашны чагылдырган, киләчәккә юнәлдерелгән һәм киң кырлы документ булган Будапешт белдергесен имзаладылар. Әлеге белдерге сәүдә, транспорт аскырмалары, энергия, цифрлаштыру, мәдәни мирас һәм региональ иминлек кебек стратегик өлкәләрдә хезмәттәшлекне тирәнәйтү юнәлешендә юл картасы буларак кабул ителә. Мисал өчен, документ урта коридор һәм трансхәзәр юнәлешләрендә заманча транспорт аскырмасын үстерү, тамгахана процедураларын гармонияләштерү һәм сәүдәне җиңеләйтү өчен конкрет адымнарны үз эченә ала. Шулай ук технологик хезмәттәшлек, санлылаштыру, мөһим эшкәртелмәгән матдә чыганаклары, уртак фәнни тикшеренүләр һәм инновациялар кебек заман таләп иткән өлкәләргә дә кагыла. Белдерге экологик тотрыклылыкка басым ясап, яшел энергия коридорлары булдыру максатын да үз эченә ала. Булар барысы да Төрки дөньяның күп кырлы интеграция визионының конкрет өлкәләре буларак игътибарны җәлеп итә. Белдергедә Төрки дәүләтләр арасындагы бердәмлек һәм ярдәмләшү рухы көчле рәвештә сизелә. Оешма эчендәге бөтенлеккә һәм кардәшлек хокукына каршы гамәлләргә каршы туру катгыйлыгы җиткерелә һәм әгъза илләр белән бер-берсенең мәнфәгатьләре өчен сәяси теләктәшлекне ныгыту теләге яңартыла. Аеруча Төньяк Кипр Төрек Җөмһүриятенә басым ясау Будапешт белдергесенең игътибар җәлеп иткән өлешләреннән берсе булды. Төньяк Кипр Төрек Җөмһүриятенең Венгрия һәм Төрекмәнстан белән бергә Төрки дөньяның аерылгысыз өлеше булуы җиткерелде. Кипр төрекләренең хокукларын яклауда уртак теләктәшлек белдерелде. Хәзерге вазгыять Әнкарага бары тик географик һәм икътисади гына түгел, тарихи һәм мәдәни җаваплылык та йөкләй. 2021 елның ноябрендә Истанбулда узган 8-нче саммитта оешманың исеме Төрки дәүләтләр оешмасы дип үзгәртелде һәм 2040 елга Төрки дөнья визионы документы кабул ителде. Төркия бу процессның әйдәп баручысы булды. Эрдоган тәкъдим иткән Төрки дөнья визионы уртак тел, тарих һәм мәдәният нигезендә күп яклы хезмәттәшлек шелтәре булдыруны максат итеп куя. Бүгенге көндә Төрки дәүләтләр оешмасы карамагында белем бирүдән алып икътисадка, энергиядан транспортка кадәр күп өлкәләрдә конкрет проектлар тормышка ашырыла. Мәсәлән, Төрки дөнья университетлар берлеге һәм Орхон алмашу программасы аркылы белем бирү өлкәсендә яшь буыннар арасында бәйләнеш урнаштырыла. Төрксой кебек оешмалар аша уртак мәдәни мирас яшәтелә. Икътисади хезмәттәшлек кысаларында Төрки инвестиция фонды кебек финанс механизмнары корылып, региональ сәүдә һәм аскырма инвестицияларына яклау күрсәтелә. Бер өлкәдәге интеграция башка өлкәләргә дә дулкын-дулкын булып тарала. Икътисади хезмәттәшлек арта барган саен, транспорт һәм энергия өлкәләрендә яңа партнерлыклар барлыкка килә. Мәдәни якынлашу тирәнәйгән саен, белем һәм фән өлкәсендә яңа программалар гамәлгә керә. Буларның барысы да Төрки дөнья интеграциясының үзенчәлекле неофункционист динамизмга ия булуын раслый. Будапештта үткән саммит ахырында дөнья күргән уртак белдергедә Нәүрүз бәйрәмен Төрки дөньяның уртак бәйрәм итеп билгеләү карары да урын алды. 21 мартта Эрдоганның чакыруыннан соң кабул ителгән бу карар уртак мәдәни кыйммәтләрне бергәлек, бердәмлек символына әйләндерү җәһәтеннән бик мөһим. Моннан тыш, саммит барышында дөнья күләм танылган төрек галиме, Нобель бүләге иясе профессор доктор Азиз Санжарга Төрки дөнья бердәмлегенә керткән өлешләре өчен Алишер Наваи халыкара бүләге тапшырылды. Санжарның фән өлкәсендәге өлешләре белән бергә төрки кыйммәтләргә, төрки бердәмлеккә бәйлелегенең шундый югары дәрәҗәдә бәяләнүе уртак кыйммәтләргә күрсәтелгән әһәмиятне ассызыклый.
Нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк. Будапештта узган Төрки дәүләтләр оешмасының рәсми булмаган саммиты Төрки дөньяның яңа гасырына көчле башлангыч булып тора. Төркия җитәкчелегендәге бу оешма мәдәни теләктәшлек платформасы гына түгел, икътисади интеграциядән алып саклану сәнәгатенә, транспорттан энергиягә кадәр күп тармакта конкрет проектлар белән юл ала. Венгриянең күзәтүче әгъза буларак катнашуы һәм Европадан Төрки дөньяга сузылган хезмәттәшлек күперләре оешманың тәэсир даирәсен киңәйтә. Будапешт белдергесе белән ныгытылган бердәмлек һәм теләктәшлек рухы уртак тарих һәм мәдәни аңны үстереп, киләчәккә өмет бирә. Төрки дәүләтләр кулга-кул тотышып шәкилләндергән бу яңа чор гадел дөнья өчен бергә эшләү идеалы тирәсендә берләшеп, тарихи тамырлардан көч алган һәм киләчәккә ышанычлы адымнар белән атлаган Төрки дөнья визионын чынбарлыкка әверелдерә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Будапештта Төрки дөньяның яңа гасыр исемле язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. Huna İdaatu Sautu Türkiye. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Истории и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه رادیو دا. خصوم Türkiye yayını Radyo Gayane. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Skla. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Yepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.